Кайнар арасында булсынмы, сагындым сөйгәнемне булсынмы. Менә ул җырлар халыкка Рәсим Низамовны кабулып кирип калган. Аларны ничек сайлап алдыгыз? Менә гел шул сорау кызыксындыра мине. Сойлап дип, мин дә сайлаганмындыр, җырда мине бәлки сайлагандыр. Бәлки шулай булгандыр. Шул вакытына да туры килгәндер. Менә бүгенге көндә хәзергесе яшьтәш шушы вакытта мин ул җырларны берсә бәлки ул алай яңгырамаган да булыр. Теге вакытына күрә җай, ул вакыттагы яшенә карата күрә дә бәлки ул җырлар шулай бер-беребезне тапканбыздыр. Кабул ителгәндер шулай итеп. Җырда мин дә җырны тапканмындыр дип саныйм. Авторларына бик зур рәхмәт һәм әлбәттә инде сезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да шәп трио килеп чыккан ул. Менә шушындый триолар шуннан да ул күбрәк булсын иде бүгенге көндә дә шулай бит. Менә улыгыз Рүзәл һәм әлбәттә инде аның тормыш юлы барыбер дә инде ул әти кешегә бит баласының аның юлын дәвам итүеме, итмәвеме барыбер күңелдән ниндидер йөрәктә ниндидер кабатланмас хисләр уята бит. Бу хакта без бераз гына соңрак сөйләшеп бетерербез. Ә хәзергә без ТНВ телеканалы белән туры элемтәгә кушылабыз. Булгар радиосын тыңлаучыларны да чакырабыз, дуслар. ТНВ телеканалын кабызыгыз. Без сезнең белән берлектә булачакбыз һәм әлбәттә инде сәламнарыбызны җиткәбез. ТНВ телеканалында безне караучыларга һәм әлбәттә инде безнең хезмәттәшләребез Луиза, Зөфәр, без сезне сәламлибез. Һәр вакыттагыча без бергә булыйк әле. Бүген аеруча шушындый матур бәйрәм көндә бездә бүген кунакта искәртеп үтәбез. Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов һәм аның улы Рүзәл Низамов. Инде Рәсим абый белән сөйләшә башладык. Рүзәл, бик тыйнак кына, сабыр гына, тыныч кына утырасың. Мен кайларда син? Тормыш юлын нинди өлкә белән бәйлисең? Әйдәле, безнең радио тыңлаучыларыбызга да, телевизор караучыларга да бик күңелле булыр бу. Сәмсез тагын бер тапкыр. Әтине тыңларым, мин сәгатьләр буе, көннәр буе. Бик матур сөйли. Мин музыка юлына басканым дигәндәй, мин музыка белән юлдаш барам барыбер, бар тик ул минем күңелдә торган нәрсә бер. Бары музыка юлына бармадым инде мен профессиональ ягына карасам. Җырласам да. Музыка клиентын тыңладыңмы? Бетердем, музыка Клиенты түгел, музыка мәктәбен бетердем. Бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнәсең, Рүзәл? Бүгенге көндә хәзер мин уже популяр IT сферадагы уже менеджер булып эшлим инде. Кирәкле белгеч. Ә җыр ул күңел өчен. Җыр күңел өчен да башта эшләргә тиеш, эшләргә тиеш бергә баралар инде, күңел белән бергә. Тик шулай да менә гаилә белән бергә җыелышканда, матур бәйрәмнәр үткәргәндә җырламый күңел түзми торгандыр, шулай бит? Әлбәттә. Көн дә үтми җырсыз дигәндәй. Мин әйтә киләм, җырчы булу инде мөһим түгел. Инде булай да минем җырчы булганда җитә торгандыр безнең гаиләдә. Ул күреп тора, җырчы кешенең профессия буларак җиңел дә түгел икәнлеген мин аннан гына түгел. Әгәр дә күңелендә җыр бар икән кешенең, нинди генә эшләсә дә ул җырлап эшли инде бар. Моң Агыламы, җыр аңа ярдәм итә, музыка аңа ярдәм итә, ул берсен тулыландырып кына бара. Эшне дә, үзенең тормышында. Җыр тәрбиясезлеккә әйтми, тәрбиягә, тәртипкә китерә торган. Җыр турында сөйләп кенә түгел, әйдәгез әле сезне җырлатыйк әле. Безнең радио тыңлаучыларыбыз да, телевизор караучыларыбыз да бер сөенеп, күңелләрен шатландырып, шушы матур җырны тыңлап үтик әле.